Дивәли, ягъни гашыклар көне уңаеннан күңел түрендә сакланган бар мәхәббәте хакында яраткан тормыш иптәше, Кузнецк шәһәрендә гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Юсупов Шамил Рәҗәп улына яраткан хатыны Әлфинур Рушан кызы хат язган. Минем яраткан ирем тумышы белән Матур Алиева авылыннан. Без аның белән 2012 елның җәй аенда Пенза шәһәрендә таныштык. Һәм бу очрашу бер күрешүдән үк гашыйк булуга әверелде. Озак очрашып йөрергә дә туры килмәде. Июль аеннан алып күрешә башладык, ә инде октябрь аенда ул миңа үзенеке итеп кияүгә чыгарга тәкъдим ясады. Бу бәхетемнең кыясы булды. Мин ризалыгымны биреп, шушы елның декабрь аенда ук туйыбызны да уйнап куйдык. 2 елдан соң беренче көтеп алынган газиз улыбыз Илнур дөньяга килде. Бу чак Шамилнең иң бәхетле мәле иде төсле. Улына нәсел дәвамчысын, улын алгач, ул әйтеп бетергесез бәхет хисе татыды. Тагын 4 елдан соң 2018 елның март аенда гаиләбез чәчкәсе, кызыбыз Лилия туды. Бу юлы минем дә бәхетем ташты дигәндәй, ләкин әлеге бәхетне татырга ярдәм итүче ул минем ирем булды. Бары тик ул гына акыллы гаилә башлыгы, чын әти була алды. Минем өчен бар дөньямны бизәүчемә дә әйләнде. Мин чын күңелемнән иремә гел сыкланып яшим. Бүгенге көндә ирешкәнендә тукта алмасын дип телим. Эшләре югарыга үрләсен. Ә мин гел аның янәшәсендә булырмын. Бу көнне иремә генә түгел, ә инде аны шундый чын ир-ат итеп тәрбияли алган әти-әнисенә дә зур рәхмәт укыйм. Алардан үрнәк алып, мин дә үз балаларымны тәрбияләшәкмен, Алла бирсә дим. Без Аллаһ каршында, әти-әниләребез, туганнарыбыз каршында, тормыш иптәшем, терәгем, мәхәббәтем, җимешем Шамил белән гомер буе бер-беребезне хөрмәт итеп, яратып, бер-беребезгә терәк булып яшәргә сүз бирдек. Матурым, Шамил, сөйгәнем, җан кисәгем, мин сине бик нык яратам. Алдагы көннәрдә дә шушылай, бүгенгечә бер-беребезгә терәк булып, бер-беребезне хөрмәт итеп, бер-беребезне яратып яшәвебезне, тигез тормышта балаларыбызны үстереп, аларны зур тормыш юлына озатып, ыныкларыбызны, аларның бәхетле тормышларын бергә күреп яшәргә бирсен иде Ходай дип телим. Һәм бүген матур бәйрәмең уңаеннан тагын бер тапкыр яратам сине дип әйтәсем килә. Ходай миңа сабырлыгым өчен җибәргәндер сине үземә. Сагышларым әллә кая була, бер карасаң минем күземә. Охшый миңа синең яшь егеттәй артларымнан карап калуың. Бер елмаеп сине кочакласам, еш-еш итеп тынны алуың. Ошый миңа иртә таңда мине таң йолдызым диеп уятуың. Сөю тулы күзләреңне төбәп, сүзсез генә карап ятуың. Ошый миңа сине матур итеп, кай чагында миңа үпкәләвең. Көне буе сөйләшмичә йөреп, төнен кышып мине иркәләвең. Ошый миңа озак йөрдең диеп, кай чак мине тиргәп алуың. 5 минутта үтми арттан килеп, кисәк кенә кышып алуың. Ошый миңа бигрәк тискәресең дип, күзләремә сөеп каравың. Үпкәләсәм сиңа сүзсез генә бер караштан мине аңлавың. Ошый миңа барысы да ошый, чөнки сине өзелеп яратам. Сиңа булган сөю хисләремне шигырь аша сиңа таратам. Хөрмәтле Шамил Рәҗәпович, яраткан хатыныгыз бүләк итеп сезгә җырда сайлаган. Без аны Мәскәү шәһәренә музыкаль сәлам итеп ирештерәбез. Бәхетле булыгыз, ә мәхәббәтегез нык гомерле булсын. Талларга уя кырмый, мәхәббәт улы кабынырга, рөхсәтә сорап тормый. Йөрәгемә син үзең килә.
yolganı Әллә каян сизәр иду Дөрес белән ялганны Йөрәгемә син үзең килеп кердең Көннәремне сөю назына төрдең Йөрәгемә